Хайырлы кеш исәнмесез, сіз яңалыклар чыгарылышын карыйсыз. Студияда Алина Хисматуллина, бүгінгі күннің төп темалары. Автобусты көтү вакыты артмый, яңа маршрутлар саны киресенчә артырга мөмкин. Рафаэль Кыямов пассажирларны йөртү мәсьәләсенә ачыклык кертте. Дүртесе дә менә дигән балаларым. Стандарт гаилә 3 баладан тора. Рөстәм Миңнеханов яңа норматив кертте. Bir gün ішіндем 9 җинаять эше, алар турында тулырак Кайнар Табадан сәхифәсендә. Тагын автобуслар турында. Исегезгә төшерәбез, шәһәрдә автобуслар саны кимиячәк дип хәбәр ителгән иде. Пассажирлар ташу системасындагы вазгыятькә карата бүген шәһәр хуҗалыгы һәм халыкның яшәешен тәэмин итү идарәсе җитәкчесе Рафаэль Кыямов аңлатма бирде. Беренче чиратта ул автобусларны көтү вакыты үзгәрмәячәк дип белдерде. Шәһәр халкы сорауы буенча аларның санын арттырырга да мөмкиннәр. Тулырак калдагы сюжетта. Бүгінгі күндә шәһәр ішінде пассажирлар ташу белән ике оешма шөгыльләнә. Беренчесе электротранспорт предприятиесе, икенчесе пассажирский перевозки оешмасы. Икесе өчен дә үткән ел җиңел булмады. Наши перевозчики. Пассажирлар ташучы оешмалар узган ел кыенлыклар кичерде. Шәһәр эченә эләкмәгән оешмалар белән суд бәхәсләре барды. Хәзер булар барысы да тәмамланды инде, әмма бу барлык проблемаларда хәл ителде дигән сүз түгел. Пассажирлар ташу кәсебе күпләрне җәлеп итә. Шул исәптән канунсыз рәвештә эшләүчеләрне дә. Еш кына алар халык эшкә барган, эштән кайткан вакытларда шәһәр урамнарында пайда булалар. Җәмәгать транспорты идарәсе белән берлектә ЮХИДИ хезмәткәрләре иртә-кич шуларны аулау белән мәшгуль. Атнасына ким дигәндә 3 шундый эшмәкәрне җаваплыкка тарталар. Канунсыз рәвештә пассажирлар ташучы затларга 300 мең сум күләмендә штраф яный. 206 маршрут не предусмотрен. Шәһәрдә 206 маршрут бөтенләй каралмаган. Аларның маршрут карталары да юк. Барлык хәрәкәтләре дә канунсыз санала. Бүген транспорт идарәсе белгечләре тикшерү уздырдылар. Барлыгы 5 бригада шәһәрнең иң хәрәкәтле урамнарында басып торып, әче таңнан кичке 9-а кадәр автобус күләмен исәпләде. Рафаэль Кыямов әйтүенчә, тикшерүләр нәтиҗәсендә Мәләкәс артында яшәүчеләрнең проблемасы да хәл ителергә мөмкин. Шулай ук башка маршрутларга да автобуслар өстәлү ихтималы бар. Әмма булар киләчәктә конкурс нигезендә генә хәл ителәчәк, ягъни җәйдән дә иртә түгел. Если даже будет необходимость запустить... Зур автобуслар яисә кече автобусларны арттыру зарурлыгы туган чиракта да алар трамвайларга кымачау итәргә тиеш түгелләр. Трамвайлар бер пассажирларны, автобуслар башкаларны йөртә. Һәр оешма үз пассажирын табырга тиеш. Райнур Агламтинов, Луиз Сафуанов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Подъездда уздырыла торган төзекләндерү аркасында иртән бөтенләй тора алмаска мөмкинбез. Чаллы ТВ редакциясының Кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез шундый белдерү калдырган. Аноним хәбәр 45-07 адресы буенча яшәүче шәһәрдәшебездән. Йортта чираттагы ремонт эшләре бара. Малярлар диварларны буй башлаганнар. Йортта яшәүчеләр 2 лагерьга бүленгән. Берәүләр ремонтның дәвамын көтә, икенчеләр буяу исенә зарлана. Ике як фикерендә хәбәрчебез тыңлады. Чираттагы ремонт эшләре 45-07 йортының барлык подъездларында да уздырыла. Эшчеләр диварларны штукатурлый буяй. Әлегә берничә подъездда гына эшлиләр, әмма кышкы ремонтка каршы килүчеләр дә бар инде. Мне вообще не надо запах краски. Она зимой покрасишь, она вся блупится, я думаю, просто. Икенче шәһәрдәшләр буяу исенә зарланмый, түзәргә дә әзерләр. Ремонт ясарга мөмкинлек бар икән, хәзер ясасыннар. Алайса бөтенләй онытулары бар диялар. Диварлар пычрак. Төзекләндерүне кыш көне уздыруның уңай яклары да бар ди 45-07 йортында яшәүчеләрнең кайберәүләре. Не чувствовала. Но потом начали соседи жаловаться, что зимой начали ремонт. Вот, и прекратили они ремонт на этот. Зимой, я думаю, наоборот лучше, потому что окна можно открыть, и свежий воздух будет. Конечно, лучше покрасить. Обязательно. Буяу сәламәтлеккә зыян салмый ди коммуналчылар. Малярлар кешеләре эштә булганда көндез эшли. Буяу махсус подъездлар өчен сертификаты да бар. Запах краски один день. Вот красят они, и все, уже к вечеру краска, запах исчезает. Мы работаем с организациями, которые поставляют материал, как говорится, только сертифицированный. Без сертификации мы не работаем. У нас идут проверки на этот материал периодически. Коммуналчылар шәһәрдәшләргә сабыр булырга куша, мөмкинлек булса бүлмәне ешрак җилләтергә кирәк. 45-07 йортында быел капиталь ремонт та узачак. Бирдә Кайнар һәм Салкын су турбаларын алмаштырганнар инде. Чиратта фасадны җылыту. Быел шәһәрдә 147 йортта капиталь төзекләндерү узачак. Моның өчен 1 миллиардтан артык акча каралган. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Республика президенті табибларның пациентларға қарата булган мөнәсәбәтеннән канәгать түгел. Казанда Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының коллегиясе узды. Рөстәм Миңнеханов медицина хезмәтен күрсәтү сыйфаты аппаратураларының барлыгына да бәйле дип билгеләде. Шуңа күрә сәламәтлек саклау министрлыгы белән билгеле бер җайланмаларга карата эксплуатация системасын булдырырга сөйләштеләр. Агымдагы елда югары технологияле медицина үсешенә зур игътибар бирәчәкләр, аеруча капиталь ремонт булган биналарда. Быел Чаллының 2нче хастаханәсенә дә төзекләндерү эшләре тамамланачак, әмма президент медицинага кертелгән акчалар үзен акларга тиеш дип белдерде. Если взять, сколько мы вкладываем в материально-техническую базу, значит, ремонты, строительство, приобретение, и если взять динамику оплаты труда, картина, она такая, что эффективность и качество и все остальное не пропорционально растут этим цифрам. Гаиләдә 3 бала стандарт булырга тиеш. Республика президенты түрәләр алдында шундый норматив кертте. Алар моны халыкка шәхси мисалда җиткерергә тиешләр. Идел буе федераль округына Татарстан халык саны арту буенча 1нче урында. Узган елда бераз кимү күзәтелгән булса да. Рөстәм Миңнеханов күп балалы гаиләләргә ярдәм күрсәтергә кирәк дип белдерде. Шәһәрдәшләр гаиләдә ничә бала булырга тиеш дип саный, үзләреннән сорадык. 2. Почему? Потому что дочь и сын. Смотря какая семья, если обеспеченная, тогда побольше можно. Мне кажется, от этого многое зависит. А в среднем? А в среднем? Ну, 2. 2 это точно минимум. 2. Ну, 2, смотри, тоже үзегезнең акчагызга карап, бюджетка карап инде. Бала киемнәре кыйбат, баланың әйберләре үзләреннән-үзләре кыйбат. Көннән-көн аларга спрос арта, чөнки бала һаман туа тора, аны алмыйчылмы, үзеңә алмаганда да балага алырга кирәк. О, минем кызым 4-се дә менә дигән балаларым. Аллага шөкер. Бөтенесе әйбәт иттереп укыдылар. Красный дипломга бетерделәр 4 баламда. Бөтенесе менә дигән. Узган тәүлектә Чаллыда 9 җинаять теркәлде, шуларның 8 ачыкланды. Мисал өчен, 26 яшьлек ир-атны шоколад урлаганда тотканнар. Ул 5 тапкыр җаваплылыкка тартылган булган инде. Бу очракны исә ачыкларга җинаять урынында калдырылган документлар ярдәм итте. Башка җинаятлар турында хәбәрчебез күзәтүендә. Гыз бистәсенең 3нче комплексында 27 яшьлек хатын-кыз иренә 4 тапкыр пычак белән кадый, 31 яшьлек ир-ат урында вафат була. Моның сәбәбе гаиләдә килеп чыккан талаш. Хатын-кыз кулга алынды. Подъездда таныш булмаган кешегә кисәтү ясаган өчен 34 яшьлек ир-атның телефонын тартып алалар. Ир-ат полициягә мөрәҗәгать итә. В ходе оперативно-розыскных мероприятий сотрудники полиции разыскали подозреваемого и задержали его. Им оказался житель 49-го комплекса, ему тоже 34 года, ранее он привлекался к уголовной ответственности за преступления в сфере оборота наркотиков. Чаллы полицейскийлар 6-нчы модельле ВАЗ автомобилен эзләй җинаять 17 һәм 15 гыйнварда кичке 4 белән иртәнге 9 сәгатьләр арасында эшләнелә. Автомобильне Яңа шәһәрнең 14:07 һәм 14:08 йортлары арасыннан урлап алып китәләр. Бу хакта мәгълүмат белүчеләрдән полициягә хәбәр итүне сорыйлар. Чаллыда 65-нче микрорайонда урнашкан Эссен сәүдә үзәге каршында Россия күләм ярминке үз эшен дәвам итә. Биредә илнең 35 төбәгеннән 120 оешмасыннан продукция алып килгәннәр. Шәһәрдәшләр өчен илнең төрле почмакларыннан сыйфатлы товарлар да бар. Эссен гипермаркеты каршында урнашкан ярминкәдә тәмле һәм төрледән-төрле товарлар күп. Ит һәм балык ризыклары, фермер хуҗалыкларында җитештерелгән сырлар, Абхазия һәм Үзбәкстаннан китерелгән тәмләткечләр. Россия күләм ярминкәдә тәкъдим ителгән ассортимент сатып алучыларны сөендерә. Биредә баллы ризык яратучылар өчен көнчыгыш десертлары, мармелад, конфетлар, прәнкәләр бар. Алар якынлашып килүче бәйрәмгә менә дигән сувенирда. Үзбәкстаннан һәм Таҗикстаннан китерелгән чикләвекләр, киптерелгән җиләк, җимешләр, Россия умарталарыннан тәмле бал һәркемнең күңеленә хуш килер. Ассортимент очень большой. Понравились, рыба понравилась, пряники и вообще вот колбасная продукция очень хорошая. Осталось хорошее у меня впечатление о ярмарке. Разнообразие, народу очень много, приятно, что есть. Люди не остались без внимания. Все то, что нету в магазинах, продают. Можно посмотреть, что хочешь брать. Я видел там даже из Монголии товар. Ассортимент, ну еще пока не все посмотрели, но довольно богатые рыбы, колбасы, все очень
интересно. Кышның соңгы айына керсәк тә суыклар дәвам итә. Ярминкәдә җылы, сарык һәм кәҗә йоныннан Волгоград эшләнмәләрен, җылы аяк киемнәрен, киез итекләр, өс киемнәрен дә сатып алырга мөмкин. Хатын-кызлар өчен Түбән Новгород осталарынан эшләпәләр тәкъдим ителә. Иранда җитештерелгән җәймәләр өйнең бизәге булып торачак. Гарәп илләреннән күңелеңә ошуш килгән исле май алырга мөмкин. Ярминкә 6 февральгә кадәр 65-нче комплекста урнашкан Эссен сәүдә үзәге янында эшли. Бүген яшь профессионаллар, ягъни World Skills Russia Татарстан төбәк чемпионаты төгәлләнде. Анда барлыгы 300-дән артык колледж, техникум студентлары һәм яшь белгечләр катнашты. Алар арасында безнең шәһәрдән дә 30 студент бар иде. Конкурсантлар 51 төрле һөнәр буенча көч сынаштылар. Бу сәнәгать, хезмәт күрсәтү, төзелеш өлкәләре һәм IT блок. Чемпионат нәтиҗәләре буенча World Skills Татарстан җыелма командасы төзелә. Ул сайлау турларын узып 15 марттан 3 апрельгә кадәр Краснодарда бәйгенең Россия күләм милли турында катнашачак. Эшче һөнәрләр бәйгесенең дөнья күләм беренчелеге исә көз көне Абу-Даби шәһәрендә булачак. Чаллының Яңа ел чыршысы Татарстанның иң матур чыршылары исемлегенә кергән. Республика буенча һәр ел сайын иң матур бизәлгән чыршы бәйгесе уздырыла. Күптән түгел шул бәйгенең нәтиҗәләре билгеле булды. Быел бүләкләр фонды 10 миллион сумны тәшкил итте. Әлеге акчалар Казан, Әлмәт һәм Чаллы шәһәрләре арасында бүленәчәк. Беренче урында Әлмәт чыршысы, икенче баскычта Казандагы Азатлык мәйданында урнаштырылган чыршы, өченче урын бүләге 500 мең сум күләмендә акчалар Чаллы каласына кайта. Бүләкләү тантанасы икенче атнада башкалада узачак. Башкарма комитеты эшләүче хатын-кызларның күбесе яңа белем бирү үзәге ачу тантанасына җыелды. Аларга матурлык өлкәсендә белем бирү курсларын тәкъдим иттеләр. Үзәктә яшьләр дә, пенсионерлар да белем алырга мөмкин. Биредә маникюр, педикюр, массаж, визаж осталарын әзерлиләр. Уку тамамлангач сертификат тапшыралар. Вчера буквально девушка позвонила, говорит, вы знаете, у вас девочка отучилась, уехала в Москву и работает. Я хочу к вам прийти на том же уровне научиться. Поэтому, знаете, и за наших специалистов, и с нашего салона красоты не стыдно в Москве. Бу сезгә ишеткәсе соңгы яңалыгыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз.